Татмедиа акционерлык җәмгыяте газеталарына, журналларына язылып, бәйгедә катнашу мөмкинлеге бар. Узган ярты еллыкта бәйгедә катнашыр өчен 3 һәм аннан да күбрәк басмага язылу соралды. Моның өчен бары бәйге билгесе белән язылган басмаларның квитанция күчермәләрен җибәрәсе генә иде. Ике райондашыбыз бәйгенең төп призы iPad отмасалар да истәлекле бүләккә лаек булды. Улы Мәскәү урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Язилә Хәйретдинова Татмедиа үткәргән бәйгедә икенче тапкыр катнаша. Бүгінгі күнде де интернет заманы болса да, біз газеті журналлар алдыру ягында. Газеті журналларны һаман да күпләп яздырабыз. Гаиләдәге минем 2 малаем да газеті журналлар укырга ярата. Тормыш иптәшем Әнвәр дә шулай ук. Бүгенге көндә мин Мираж журналы, Мәгариф, Гаилә һәм мәктәп журналлары, Теләче газетасын, Акчарлак газетасын һәм безнең газетларны алдырам. Әле подписка, демәк газета журналларга язу һаман дәвам итә. Әле мин яңадан язылырмын дип күңелемдә тоткан матбугат басмалары миндә бар. iPad за подписку конкурсы турында мин Мәгариф журналыннан белдем һәм беренче мәртәбә 2014 елда бу конкурста катнаштым. Миңа инде Казаннан, димәк, матбугат үзәгеннән үземә бүләктә җибәргәннәр иде, универсиада китабы һәм инде рәхмәт хаты. Икенче мәртәбә инде бу конкурс игълан ителгәч, мин бик тиз генә материаллар тупладым һәм аңа заявка бирдем. Һәм инде монда катнашуыма бер дә үкенмим. Конкурсның максаты бүләк алу гына түгел, кеше материал гына түгел, рухи яктан да бай булып яшәргә тиеш. Шушы көннәрдә Язилә Хәйретдинованы Теләче информ мәгълүмат үзәге директоры Ленар Хуҗин тәбрик итеп, Татмедиадан килгән бүләкне тапшырды. Сезгә менә шушы бүләкләрне рөхсәт итегез матур итеп тапшырырга. Сезне киләчәктә дә Алла бирсә, безнең Теләче газетасын, Татмедиа акционерлык җәмгыятенә кергән газета журналларны матур итеп яздырырсыз, аларны гел үзегезгә алып кулланырсыз дип өметләнеп, ышанып калабыз. Быелгы яртыеллыкта да әлеге бәйге дәвам итә. Сез дә бәйгенең җиңүчесе булып, иң зур бүләк iPad-ка ия була аласыз. Акция шартлары белән тулырак Татмедиа.ру сайтыннан танышу мөмкин. Илмир Әхмәтҗанова, Ирек Сафин, Теләче телевидениесе.